Audio Qozon tovush yozdiruv studiyasi. Qoya ketdi bosib. Qoya bilmaysiz что ли? Ko'rmaysiz что ли? Yo'llarni nimasi? Qoya bora. Ana tengda qora, mana bunda qora. Ko'rmaysiz что ли? Mana ko'rasizmi, kishi bosib turadi, mana kishi bosib turadi, sen bosib turasan. Biz boramiz, ayda, biz boramiz, ayda. Ayda. Ayda tengda, ayda bunda. Ana boramiz tengda, boramiz, anlarsın tengda bor. Kel bunda tezroq. Benim hoşisim geliyor hoppa. Senin hoşisin keli? Ну, суши, ягни mesela. Или том ям, hoşum yaradan. Neydi tom yam qunaqqa boramiz betinde. Qunaq bekka boramiz betinde. Beli shish pishmoq. Qunaqqa? Kızlar yıldızlar, hocam kaydarsınız ha? Hatırlıyorsunuz. Yani bizimkiler kelimcik değdi, uf. Ey hıyalı. Qarashlarından sizem, mingə öpkələgənsin, dışdan sizdirmiysin, lakin işten üzgələnesin. Hazır oturam yolguzum, şoltırap donuk etib, dilərgənə ittim, mikən öpkələrdirlik edib. Öpkələmə şüllərim, yüreğimdə yoldıra bit yarı xuş düyüllərin. Gitmə indi qoldırıb, qol şüminim yanlarımda canım süygen yar bulup. Öpkeler işin sebepni koydanğını tabasın, nige meni qabat bir şularga salasın. Yatsam yıkı tügül, düşlerime kiresin. Indi hazır senden başka yaşay almayım göresin. Öpkeleme şüllerim, yüreğimde yoldıra bit yarı xuş düyüllerin. Gitme indi qoldırıp, qol şüminim yanlarımda canım süygen yar bulup. Öpkeleme şüllerim, yüreğimde yoldıra bit yarı xuş düyüllerin. Gitme indi qoldırıp, qol şüminim yanlarımda canım süygen yar bulup. Göz qarashlarından sizem, mingə öpkələgənsin, dışdan sizdirmiysin, lakin işten özgələnesin. Seni gene yaratan bit, sen deyip tibdə yürek, anlap bəxrim bəxit üçün mingə barısın girək. Öpkələmə şüllərim, yüreğimdə yoldıra bit yarı xuş düyüllərin. Gitme indi qoldırıp, qol şüminim yanlarımda canım süygen yar bulup. Öpkeleme şüllerim, yüreğimde yoldıra bit yarı xuş düyüllerin. Gitme indi qoldırıp, qol şüminim yanlarımda canım süygen yar bulup. Qol şüminim yanlarımda canım süygen yar bulup. Сәхнәдә искиткеч матур җырны тыңладык. Инде тапшыруны җайлыгына, җиңелгенә уздырыр өчен, әңгәмәбезне кызыклырак итәр өчен без зарядны тупладык. Хәзер инде әңгәмәбезгә дә күчсәк буладыр. Бүген бездә
Hürmetli televizor караучылар, Кунак бит шоуда кунакта көчле команда, көчле җырчылар һәм көчле җитәкче. Шулай бит килешәсезме? Әлбәттә шулай. Яхшы, Чулпан, әйдәгез, сорауны сезгә бирүдән башлыйк әле. Менә сез инде 20 еллап шундый зур структура белән идарә итәсез дисәк тә була, бит җитәкчелек итәсез. Ә менә сезгә карыйсыңа, шундый барысы да җайлы гына, җиңел генә бара кебек, рәхәт кенә эш кебек. Әйтерсең лә сез зур иркен сәхнәгә чыктыгыз да һәм үзегезнең яраткан биюегезне анда җиңел генә башкарасыз кебек. Гомумән менә биюне тәкъдим итү халыкка һәм шундый зур оешма белән җитәкчелек итү, ул аерыламы? Яисә җитәкчелек итүдә ул бию кебекме? Юк. Әлбәттә аерыла, чөнки сәхнәгә чыкканда син махсус үзең өчен генә җавап бирәсең, үзең өчен җаваплы, үзеңнең сәнгать өчен генә. Коллективта син ничәмә кеше өчен аларның сәхнәдә генә чыгышлары өчен түгел, һәм эштәге мөнәсәбәтләр өчен, аларның шәхси тормышлары өчен хәтта катнашасың, чөнки аларның сәхнәдә якты итеп чыгыш ясаулары күбесенчә кайфләреннән бик тора. Шуңа күрә инде үзебез булдыргач аларның менә кайфларын төшермәскә тырышабыз. Чөнки артист ул күбесенчә сәхнәдә эмоция белән эш итә һәм аларның менә бу илһамнары очып торсын өчен без бөтен мөмкинчелекләрне тудырырга тырышабыз. Ә менә шулай сез аларга мөмкинчелекләр тудырырга тырышкан вакытта, сез канатланып, илһамланган вакытта, буламы шундый моментлар, менә елыйсы килгән, килеп чыкмыймы, яисә тыңламыйлармы, яисә каршы киләләрме, сезнең грандиоз планнар белән килешеп бетмиләрме? Буламы шундый чираклар? Ничек булмасын инде? Һәр көнне иртәбез шунардан башлана. Без түгел. Һәрбер артист ул бит инде үзенең сәнгатен үзе тудырган кеше. Ул үзенчәлек күрә. Мин сәнгать җитәкчесе буларак бүтәнчәрәк бәлкем күрәмдер. Һәм без инде монда менә споре рождается истина дигән шикелле без үзара бәхәстә, үзара аралашуда бик күп бер сүзгә килешәбез. Ул бик әйбәт әйбер, чөнки миндә 5 башлы түгел, 1 баш әйбәт баш, 10 баш тагын да яхшы диләр бит. Шуңа күрә мин күбесенчә аларны ничектер чакырып алып киңәшләшергә тырышам. Монсы да бик җайлырак та дип әйтер идем, һәм җиңелрәк тә. Шундук без ниндидер решение табып алабыз. Димәк, сез бер-берегезне ишетәсез. Тырышабыз. Яхшы. Ә менә актерлык осталыгы буенча танылган педагог Станиславский булай ди. Сәхнәнең чын патшасы, чын хуҗасы, ул талантлы артист ди. Менә шушы артистларда сез аларның талантларын тагын да үстерү өчен, тагын да ачыр өчен нинди стратегиялар кулланасыз? Һичшиксез мин ул әйтем белән килешәм. Һәр вакыт мине өйрәтеп килделәр, театрда иң мөһиме, иң беренче урында ул артист. Аннары калган персонал. Әлбәттә инде администраторлар, костюмерларсыз бердә эш бармаячак, техник эшлекләре. Ләкин иң беренче театрны тудыра артист. Менә әллә инде зур бина булдырырга мөмкин, акчалар тыгып, утлар куеп, тавышлар, менә дигән камералар һәм эштәлекле артистлар булмаса, буш здание гына булып кала. Ә менә урамга бер эш кеше чыга да, уртага ыргыта да әйберен, һәм монда театр барлыкка килә. Бөтен сәнгать артистның эчке байлыклыгыннан бик тора. Һәм менә шушы эчке байлыкларын үстерер өчен, тагы да тулыландырыр өчен сез ниндидер өстәмә мастер-класслар аласызмы? Читтән белгечләр чакыртасызмы? Яисә алар бер-берсен өйрәтеп кенә дә шундый камил, матур чыгышлар әзер буламы сезнең? Монда кем турында әйтәбез бит? Биючеләр белән мин күбрәк эш итәм, күбрәк вакыт эш итәм. Анда инде үз системасы ничектер куелган, эшләнгән. Җырчылар белән мин әле беренче адымнарымны гына ясыйм. Без әле бергә коллективта күп еллар эшләсәк тә, менә бүтән формада хәзер эшләп киттек. Алар белән әле менә биргә, өйрәтергә дип тырышам. Әле менә мюзикл куеп җибәрергә тырыштык. Төрле артистлык осталыгы ягыннан ачыкларга тырышабыз. Бу әле Миндә кысылып китим әле. Безнең филармониядә бөтен артистлар талантлы. Әлбәттә. Беренчедән, икенчедән алар күп кырлы талантлы. Чөнки алар бит әле мин хәзер җырчылар турында әйтәм. Чөнки алар сольный җырчылар буларак барсы да концертлар ясаган. Әлбәттә концертта бит инде буларына чыгып җырламыйлар. Алар бийләр дә, сөйлиләр дә, шигырен дә сөйли алалар. Хәзерге заманда, менә бу экспериментальный вакытта без теге спектакльләр куя башлагач, бу әлбәттә артист өчен тагын да бер үсеш, чөнки ул тагын да камилләнә, төрле яктан матур, кызык итеп күренәчәк.
Үзе өчен дә файдалы, Үзе өчен һәм дә. сезнең коллектив өчен дә. Әйе. Тик шулай да менә камиллекнең шиге юк диләр бит инде, әйбет. Бер сүзсез сез барыгыз да әйбәт җырчылар. Тик шулай да менә нидер өстәмәгендә вокал дәресләре буламы сезнең күмәк, ниндидер шундый. Вокалга килгәндә инде безнең инде күпләребез консерваторский белем алган бит инде. Без үзебездә укытучылар. Шулай менә мин инде тәкъдим иттем үземнең яктан. Менә концертмейстер Айгөл Зайнуллина искитмәле концертмейстер. Шопарнатына зур рәхмәт. Ул каршы килмәде, ул поддержать итеп мине, русча әйткәндә, аны эшкә алдык. Менә ул направление классический романслар, арилар җырлыйбыз. Ул шулай ук безнең көндәлек сәхнәгә дә ул бик файдалы бер вокалист, ул барыбер үз өстендә эшләргә тиеш. Ул Һәм безнең барлыкка классик концертларыбыз барлыкка безнең килде. менә шулай Гомумән. классик романслар җырлыйбыз. Посуданы жуга ашага жуабыз бит. Чистартып куябыз. Менә вокалда ул һәр вакыт чиста торырга тиеш, пөхтә һәм дә үз шагында булырга тиеш. Ул классик әсәрләр алар үстерә генә тавышны. Һәм безнең бит нәрсә әйтеп китәсе килә. Филармониядә чыннан да менә Ләйсән әйтмешли, безнең вокалистлар бик төрле диапазонда, төрле стильдә, төрле юнәлештә. Бездә менә шуң хәтле клад, аны әйтеп бетергесез. Менә дөрес итеп әйтим әле, әйме? Колоратурный сопранодан киресенчә менә. Баритональный баска хәтлек диләр менә. Дөрес итеп әйткәндә, әйме? Бездә диапазон искиткеч. Бездә классик җырчылар, халык җырчылар, эстрада халык җырчылары кем генә юк бездә. Шуңа күрә фантазия өчен Оркестрыбыз бар, профессионал бию коллективы бар, профессионал җырчылар бар, бүтән мөмкинчелек бар. Инде Аллага шөкер, үзебезнең бинабыз, матур бинабыз, Шолпан мәдәният үзәге барлыкка килде. Менә шундый матур ремонттан соң без анда рәхәтләнеп хәзер җиң сызганып, матур иттереп иҗат итәргә бүтән мөмкинчелек бар, Алла бирсә. Ләйсә, менә чираттагы сорауны сезгә бирим әле. Фәндә шундый статистик мәгълүматлар китерәләр, әйбет. Оешманың 73% уңышы ул аның җитәкчесеннән тора ди. Җитәкче нинди? Җитәкче ни рәвешле хезмәт куя һәм оешма да шул рәвешле алга китә ди. Сез моның белән килешәсезме? Һәм гомумән менә сезнең бүгенге көндә шулай мөгез чыгарып, әйме? Бу филармонияның әйтиңдә. Мөгез чыгарып, Татарстанны шаулатуы, Казанны шаулатуы ул бит инде зур хезмәт нәтиҗәсе. Әлбәттә. Китеме, аз гына иртәрәк түгел нәтиҗәләр ясарга. Чөнки мин филармония белән бер ел гына җитәкчелек итәм. Бәлкем безнең нәтиҗәләрне соңрак. Бу менә шушы кыска вакыт аралыгында гына әйтик. Бу сезон өчен. Сөйлим. Сезон өчен генә дип әйтик. Шулпанның менә нинди бик эшлекле. Ул үзе ат кебек эшли һәм безне дә эшләтә башлады. Тик кенә утыртмый, аның постоянно башында инде идея. Ташкентны сөйли күрмә инде бу. Ташкентны да сөйлим, менә Ташкентка киттек, чыгышлар ясыйбыз. Мин аның белән бер бүлмәгә эләктем. 10 көн бергә, ул җыкларга бирми. Менә моны эшләргә кирәк, костюмнар табырга кирәк, менә монда спектакль куясым килә биючеләр белән. Әле ул вакытта безнең белән идарә итми иде әле ул. Әйтәм, уф, Аллам, нишләп мин шушы бүлмәгә эләктем икән, неужели битәм нормальный артистлар белән рәхәтләнеп, тыныч кына, спокойно гына шәйләрен эчеп, юк. Без сәгать 2-гә хәтле сөйләшәбез костюмнар турында. Анарсан иртүк сәгать 7-дә тора. Сәгать 7-дән башлана, менә монда барырга кирәк, менә моны алырга кирәк, менә монда. Ләкин ул яшь булса да, андагы эшлисе килә торган дәрт, ул менә үзе артыннан әйдәп бара торган. Менә былтыр бөтен кеше пандемияда рәхәтләнеп җат инде, тыныч кына, спокойно гына өеңдә теге. Так, бер нәрсә эшләргә кирәк. Ләйсән, әйдә кино төшерәбез. Әйдә уйлыйбыз мәйтәм. Акчасын табам. Әйдә. Әйе. Әйдә берәрсә уйлап шу. Кызлар белән сценарист, режиссер буларак практикасы бар. Җыелышып, менә теге әйдәгез менә артистларны, менә анда менә гастрольдә җыри торган кызык хәлләр булсын дип, менә кызлар белән Гөлшат Имамиева, Алсусын Гатуллин белән бергә утырып, язып, ул ничектер Шулпан үзе тиз кеше булганга күрә, безнең сценарий бик тиз язылды. Бер айда язылды ул. Шулпан мәйтәм, син аңлыйсың, мәйтәм 28 кеше мәйтәм, без төшергәнбез бар, но анда 28 җырчы бездә шуңа. Әйе. Монда иң күбесен 15 кеше төшкән. Монда 28. Бер дә куркма.
керек болса, мен сені buluşам, мен сені аңлатам, нәрсе эшләргә кирәк. Менә менә ул итеп торганга күрә кеше үз-үзен уята башлый. Тонуста тота ул сезне. Әйе. Менә Шулпанның шундый тынгысыз булуы аркасында без ничектер шушы нигә җиңел генә йөреп чыктык. Әйтәсе килә безнең артистларыбыз менә шушы фильмда төшкәндә яңа яктан ачылдылар. Күбесен гомумән фильмнарда төшергә ярый икән дигән иде, чөнки аларда менә драматический талаплары, әйе. Без аны төшермәсәк, біз аны белмәгән дә булыр идек. Менә монда ничектер үз-үзеннән ачыла бара. Менә әйтеп торасыз бит, ничек нишләтәсез сез артистларны ачыл. Менә шушындый идеялар барлыкка килә. Аша, менә шундый проектлар аша, һәрберсе ачылып бара әкрен генә. Анарсын спектакль, анарсын мюзикл, менә барсы да кунакка килгән барлык артистлар менә Шулпанда булган спектакльләргә киләләр дә, аларның күзләре менә булай шар. Ничек сез бу бит водевиль, бу бит мюзикл, бу бит сезнең теге потенциал, бездәге филармониядә эшләгән артистларның потенциалы шуның хәтле зур. Шуңа күрә алар берсе Аларга мөмкинчелек кенә бирергә кирәк. Һәм менә шушы мөмкинчелекләрне сез тудырасыз, булдырасыз. Ул бит эшләргә була, менә җитәкче була бит инде теге галочка өчен генә дә килдең, документларыңа кул куйдың, автографыңны калдырдың. Әйбәт, шундый гастрольләр белән шунда барасы, битте китте вәссәлам. Була менә чынлап торып сезнең кебек тынгысыз жан булып хезмәт итәргә. Аларга ял минем әз генә идея булмаган моментта гына. Димәк, Рөстәм әфәнде, менә Шулпанның бер интервьюсында ул булай ди, мин ниндидер максат куям икән, танк кебек шул максатка барам ди. Сез бу сүзләрне раслыйсыз? Әлбәттә, шуннан да шулай. Үткән ел пандемия вакытында без инде мен инде аны күп абыйларга да сөйләп көлдерәм инде шкаф эченә кирип тавышлар яздырып чыгарга ярамый, студияга барырга ярамый бит. Ул кызык хәлләрне сөйләләр. Менә Инстаграмларга теге роликлар бит Тукайга багышланган, 9 майга багышланган тематический концертлар биреп яттык, әйме? Онлайн концертлар бирдек. Алар барысы да бит безнең хезмәт, без эшләдек, өйдә генә ятмадык. Без бит инде күп этажлы өйдә яшибез. Астада кешеләр, өстәдә дигәндә мин инде ул җырлап, инде шакый башлыйлар. Кемгәдер бар, біз сезне яратабыз, тыңлыйбыз. Кемнең яшь баласы бар? Бүтәнчәләй булмый. Мана Эшләргә дә тыңгылык бирмәдегез. Бирмәдек. Не теге урыслар бар инде, алар инде ярата инде мине җырларны, концертны СМС җибәреп кенә тора миңа. Вот эту песню я люблю дип теге Сергей заказ биреп. Җырлап, концертлар биреп. Без ничектер бүтән Пандемия шулай. Без шуны хәтле күп иттереп эшләдек. Biz коллективка тупландык, әйме? Күпме видеолар, күпме җырлар, менә ни әйтмеш, шкафларда теге шкафны сөйләп җибә, аңламаганнардыр әле. Шкаф эчендә тавыш чисто язылыр өчен. Анда бит инде акустический чисто булырга тиеш. Без шушыны колакка наушник киеп, икенче телефоннан яздырып, аны студияга җибәреп, шуна студия тавышын әйбәтләп җибәрә, ана кирдән видеосын наушник киеп яздырып, менә шулай мәш килдек без. Ноу-хаулар. Звукозаписывающий студия, аларның шәхси шкафларында булды, тупланды. Менә булай тыңлыйсың, барысы да идеаль, барысы да әйбәт кебек, әйбәт. Тик шулай да менә безнең тамашачыларга да, телевизор караучыларга да, шәхсән минем үземә дә шушы сезнең эш процессының кухнясы кызык. Менә бу кызык булды бик тә теге шул шкафлар, анда сезнең Ташкентта яшәүләрем. Бер кухня дигәннән бер әйбер генә, конечно, миңа бик уңайсыз булды. Әйтегез әле, нәрсә? Матур иттереп, безнең Ренат абыйбыз мунча яккан. Мунчада төшәләр булар, кино төшерәләр дип. Хәзер режиссерыбыз килде дә мунчаны весь суытып, ачып, анда парлана камералар дип, шуңа без сап-салкын мунчада парлар су сибеп утырдык шулай, өшүп. Мунча уйнап Эссе мунча урыннан салкын мунча туры килде. Мин бит инде авыл малай бит инде мунча Шул күңелгә тиеп калды. нык кыйын булды шунда. Әйдәгез, менә шул тормышында иң авырлык шул. Шуңа күрә әйдәгез, ул очракларны җайлап җибәреп дигәндәй сезне нәүмис калдырмыйча без хәзер сәхнәгә дә шигәле. Бер җырга. Әйдәгез. Әйдәгез киттек. Рәхмәт.
Хаман көтәлі Нидер үзгәрер сәлман Хыялларыма юлашып Таралыр кебек туман Зәңгәр туман капламашы Барасы юлларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Зәңгәр туман капламашы Барасы юлларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Язмыш түрлі дүния серлі Әр күн кірте яңалық Эх дейіп яшәм ике җирдә Шатландырсын шын барлык Зәңгәр туман капламашы Барасы юлларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Зәңгәр туман капламашы Барасы юлларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Күңел һаман көтәле Үзгәрер дөньяларда Гөл бакчалар шаулап үсәр Мине салган юлларда Зәңгәр туман капламашы Барасы юлларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Зәңгәр туман капламашы Барасы юлларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Киләчәккә өмет итеп Җиктем хыялларымны Аудио Казан ул Татарстанда Европа дәрәҗәсендәге беренче тавыш яздыру студиясе һәм төрле пландагы чаралар оештыру өчен Казанның иң үзәгендә урнашкан иҗади киңлек. Аудио Казан ул Казанның музыкаль учагы. Аудио Казан тавыш яздыру студиясе. Хөрмәтле телевизор караучылар, тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез һәм безнең монда кунаклар составы әз генә алышынды. Танышып китик. Бүген бездә кунакта Казан филармониясе артистлары, солистлары, Татарстанның атказанган артисты Сирина Зәйнетдинова, күп санлы конкурслар лауреаты Рафаэль Якупов, Татарстанның халык артисты Резда Шәрәфиева һәм аларның җитәкчесе Татарстанның халык артисты Чулпан Ринатовна. Алкышлап алыйк. Хөрмәтле кунакларыбыз, менә әйтәләр, бүгенге көндә иң кыйммәтле валюта ул игътибарлылык, ягъни внимание. Менә сәхнәдә тамашачыны шушы валюта белән ничек тотып торырга, ничек тамашачыга сез тәкъдим итә торган продуктларны кызыклы итәргә, проектларны. Бу сорау Беренчедән, тәҗрибәле артист хәдер. Беренчедән мин уйлыйм инде, ихласлык. Беренчедән, икенчедән ул тамашачыны ярату. Ул сәхнәдән сизелеп тора, чыкканда ук син хөрмәт итәсең, яратасың тамашачыны. Ә инде өченче этабы инде синең эшеңнең менә кыяфәтең, җырың, син аны башкару усталыгың, ничек итеп җиткерәсең син аны, үзең җырлыйсың, үзеңне җиткерәсең, бүтән тойгыларыңны, хисләреңне, җырыңны, син тамашачыдан шундый җылы энергия килә. Алар син шул хәтта яратып карый, менә аны сизәсең. Контакт барлыкка кирәк. Ул бик яхшы, менә анда рәхәт, аннан чыгасы килми. Менә андый моментлар шушындый. Ул гел еш булмый.
Ул менә ничектер инде, но була. Менә аннан да рәхәт әйбер юк. Шуңа әйтәбез бит, сәхнә ул шир дибез. Анда гел чыгасы килеп тора. Миңа килгәндә мин инде күп кенә миңа әйтәләр, Сиринә, син бит инде һаман моңлы җырлар җырлыйсың, әзрәк, тизрәк җырларда, хәзер бит инде заманча шәрек мотивлары кертәләр күбрәк. Ә мин гомумән килгәндә ничек кенә булса да үземнең менә шул юлым белән барырга тырышам. Җырларыма килгәндә инде халыкчан булсын дип, гармон матур үзебезчә татарча булсын дип, аларны бер кашан төшереп калдырмыйм. Тамашачы ниндирәк җырларны күбрәк, әлбәттә ул табигатьтер, туган як, әти-әни турындадыр. Мәхәббәт, инде күбрәк ул мәхәббәт турында. Безнең һәрберебезнең күңелдә гел бәхетле генә мизгелләр түгел, кайгылы чакларда була, әлбәттә хыянәттә, әлбәттә инде бала туу. Шуңа күрә менә һәр вакытта буларны уйлап, репертуар өстендә халыкны үзеңә җәлеп итәр өчен репертуарың байытып торырга кирәк. Менә Чулпан Ринатовна әйтә, Сиринә, мөмкинлекләрең бик күп дип шулай дип әйтә. Ә менә минем эшемнән нәрсәдер менә шул тоеп тора ул. Ә менә шундый җитәкчеләр булганда миңа калса, Чулпан Ринатовна. Сиринәне без аны ел ачылышы дип йөртәбез үзебезчә генә, үзара коллективда. Сиринәдән менә бер кем көтмәгән иде, чыннан да. Ул күрсәгез килеп карарсыз, бер серләребезне ачмыйбыз. Менә Сиринәне килеп карашың генә килергә кирәк безгә. Валлаһи. Тиздән сезне гомумән Чулпан Ринатовнан да башка якка да үзгәртеп куярга мөмкиндер. Әйе. Ә менә безнең проектларга, концертларыбызга килсеннәр тамашачылар, күрсеннәр, дөрестән дә без бүтән башкача амплуада, дөрестән дә сәхнәдә, спектакльдә уйнаганда бүтән чыгышлыгын табигый бирелгән икән инде ул. Әлбәттә безгә менә безнең Ләйсән Махмутов бит инде ул искитмәле кеше буларак, җырчы буларак та, аннан соң театрда эшләгәчтән аның тәҗрибәсе күп. Ул һәрберебезнең төрле яктан нечкә генә килеп, әйдә булдырасың дип, менә һәрберебезнең изюминкаларын чыгарып бетерде. Аңа бик зур рәхмәт дөрестән дә. Бу бит стилеңа хыйнат итү дигән сүз түгел, проектларда катнашу. Бу кеше артистның үз өстендә эшләү, үзенең мөмкинчелекләрен байыту. Ул бит аннары кулланыла. Ул бит Сиринә менә чыкты да үзенең моңлы концертында, моңлы җырларында сикреп, биеп, нәрсәдер әллә инде хәрәкәтләр эшләргә тиеш дигән сүз түгел. Ул гомумән һәрбер җырчыны төрле образлар, төрле менә ниләрдә проектларда катнашу байыта гына, аның мөмкинчелекләр үзенең концертларына төрле әйберләр кулланырга мөмкин. Резда апаның соңгы концерты булды. Үзе шигырь белән алып барып, үз стиле белән менә искиткеч тыңлап бетер булмый. 2 саат үтеп киткәндә сизмәдек. Үз стильләре ул гомумән бер кайда китми. Бу бит лаборатория дип әйтәләр хәзерге вакытта. Бу мөмкинчелекләрне ачу. Резда апага менә тәкъдим иттем, әле менә хәзерге вакытта Америка турында проект әзерләп ятам. Әйтәм, Резда апа, шәр. Бисеңме, матур итеп сиңа ялтыравыклы костюмнар, шляпалар, каурыйлар белән. Давай, әйтәм, но шпагатка утырга кирәк булачак. Әзерләнәм. Стрейчинг буенча мастер-класслар алабыз. Әле без бит инде изләнәбез. Ул бит тоттык та татар җырчылары менә бөтенләй әйләнде, бүтән стильгә дигән сүз түгел. Бу бит яшьләрне дә тарту үзенчә, үзләре эчендә яңа ниләр тоеп карау. Мәсәлән, Резда апага кызыктыр дим, миңа үземә дә кызык булыр иде. Мине чакырсалар нидер бөтенләй мин көтелмәгән образда эшләп карарга. Курку гына гомумән атлау алдына. Ә инде кирип киткәннән соң бүгенге көндә ул инде безнең ярты елдан без сүз бара шул Золушка спектакльбез турында. Аларга үзләренә кызык, шатланып туялмыр шунда уйнауга. Чөнки иркенлек бирде ул аларга. Сәхнәдәге иркенлекне кабул итә башлыйлар алар. Филармониягә эшкә кергәндә мин җырлап сикереп биеп кирдем, теге дәртле җырлар белән. Гомумән дә инде теге белемем консерваторияны тамамладым бит инде мин. Анда инде халык җырлары, опера җырлыйбыз бит инде, ариялар җырлап, төрле жанрлар җырларга тырышабыз. Чөнки нәрсә дип әйтим, һәрбер буынның үз җыры булырга тиеш, һәм дә инде заманнан калышмыйча апаларга, әбиләргә, бабайларга халык җырлары, яшьләргә дәртле җырлар, сикерә торган, менә теге лайтовый җырлар дип атала бит инде хәзергә менә чорга килгәндә. Австралиягә Сабан туйга дигән безнең проекты бар. Анда без Рафаэль Тебрулен, Рафаэль, анда ул мен йылдыз. Ты моя температорная ауф дип анда инде. В общем мәш киләбез инде biz анда теге үзебезнең театралыгыннан теге ачылабыз. Рафаэль кем уйлаган име? Шул спектакльдә Сиринә Зәйтина ул Сүфәйлүленең сугышып Рафаэльне бүлерләр дип. Безнең анда шундый сәхнәләребез бар. Интригалар бар. Ул анда ул чәчәкләрне күчерә, анда Махмутов белән бергәләшеп мәш килеп анда инде без полный теге театр
тизден милипташ малайлары менде тоже театрда эшлей торганнар сиңа тизден Тукай премиясы бирәләр. Сиңа камалга гына барага калды дип генә әйтәләр. Инде гомумән шушы безнең Австралия Самату дигән проектына килгәндә, инде да биюләр дә куелды. Безнең инде Татарстан халык артисты һәм дә инде безнең сәнгать җитәкчебез безнең Чулпан Ринатовны без инде гомумән мин биим үзем еме? Юк, мәҗбүри түгел, мин үзем биим. Но ул чын профессиональ рәвешкә китереп Рафаэль сиңа шөгыльләргә кирәк, биюгә йөр, менә былай эшлә дип безне өйрәтү өчен зур рәхмәтләремне әйтәсем килә менә гомумән шушы чиракта менә. Чыннан да ул үзебез өчен кирәк, ул төрле яктан үзеңне менә ачыклау, ул шәхсән гомумән үзеңә кирәкле бер ул. Рафаэльнең Сәхнәдә- Кавказ бийләрен башкарганын күрсәгез. Очып, о! Орел кебек теге. Бөркет менә теге. Бөркет. Очып бара да шап итеп килеп төшә менә. Бөркетебез очып йөри. Туктатып булмый сәхнә буенча. Сәхнәдә шәшелмәскә генә җыеп бетерә алмый. Бик кызыклы бит ул безнең. Инде гомумән менә безнең инде кызыклы гына дуэтларыбыз да бар. Резда Бадамировнага килгәндә минем ул бит инде элегant чыгышларыбызның берсе бит инде ул минем Әлбәттә. акышым бит дип йөртәм мин аны. Теге мине яратам аны гомумән хөрмәт итүем белән генә шулай итеп шаяртып кына әйтүем. Ул чыннан да элегant чыгышларыбызның берсе, дәрәҗәле җырчы, аны халык бик нык ярата. Безнең инде бүгенге көндә ике дуэтыбыз, беренче дуэтыбыз бар. Рафаэль, бөтен кешене мактыйсыз да мактыйсыз. Эми барысы да әйбәт, барысы да яхшы. Тик шулай да эш булгач бит инде төрле хәлләр була. Менә качак ниндидер конфликтлы очраклар да чыгадыр. Була, Рафаэль репетициягә килмәде. Була кайры вакытны теге гомумән нәрсә дип әйтим, тормышта төрле хәлләр була, теге бу очракта килә алмыйсың, анда инде нюх потерял, нюх пропал дигән шикелле вакытта төрле хәлләр була, бер-береңне аңламау, шак моральный сташённый вакытларда килеп чыга, чөнки моральный арыта, ул көндә репетициягә йөрү менә мәсәлән ияләшмәгән, шыныкмаган ул яктан менә без бит ничек менә гомумән үзебезгә җырлашырга килгәндә без инде җырлый, мәсәлән Рафаэль Якубов чыгабыз да теге, җырың җырладың, 5-6 җырың бүләк иттең дә, матур гына әйтер баш идең дә, кердән киттең. Ә монда абсолют рәвештә монда вообще башка әйбер. Монда менә Тынгысызлык хәзер. әйләндерә дә куйды менә. Башыннан азагына хәтле. Мин уйлаганым әйтәм, нәрсә булып бетәр икән, нәрсә эшләргә җыйгалар дип баштан теге Рәхәтләнеп сиркенеп кенә эшләп җиргән җирдән, әйме? Эшләтә башладылар. Эшләр булып кына торсын иде. Башлар исән булсын иде. Менә кирәкле проектлар чыннан да һәрберебезне төрле яктан ачыклады. Һәм дә инде безне җыйналды. Без оешма түгел, без оешкан оешма. Елінің таларына ник кундың сайрамағаш, ник ұшырадың юлларымда өмірлік яр булмағаш. Яшьлегім давамы болып кил алсу таңнарыма, қал өмірлік ярым болып язмашыр утрауында. Яшьлегім давамы болып кил алсу таңнарыма, қал өмірлік ярым болып язмашыр утрауында. Үзгәләнә бәгеләрем, үзгәләнәйән тапмый, никтер синнән башкаларга жан тартмый. Яшьлегем давамы булып кил алсу таңнарыма, кал өмірлік ярым булып язмашым утрауында.
Ышлардағы сирені Үзлеп сағынлам Тұрмышыбыз шәшәк атсын Бірден бірім тарғынам Яшілігім даваны болып Кел қалсы таңнарыма Қол ғымырлік ярым болып Язмашым ұтрауында Яшілігім даваны болып Кел қалсы таңнарыма Қол ғымырлік ярым болып Язмашым ұтрауында Қол ғымырлік ярым болып Язмашым ұтрауында Язмашым ұтрауында Менә шундый проектлар булдырыр өчен әйбет, яңа идеялар белән янырга әйбет. Менә Австралиягә Сабантуйдыр, Золушка мюзикллар, аларның барысына да бит ниндидер ресурслар кирәк. Менә кайдан сез шушы идеяларны аласыз, нинди чыганаклардан, нинди кайдан өйрәнәсезме шундай бергә белмим Сіз анда. қайсы ресурслар турында айтасыз? Финанс ресурслар. Юк, монда рухи ресурслар да, һәм финанс ресурслар да, костюмнар да кирәк бит. Бөтенесен матур иттереп киендерергә, утлар бизәлеше дә матур булырга тиеш бит. Һәм рухи яктан да тулы булырга кирәк бит. Менә шундай берне тәкъдим итәр өчен. Нәрсә белән сез тулыланасыз? Бу минем туры эшем дип кабул итәм мин аны. Минем өстемдә җаваплылык, коллектив, аларга эш кирәк, идеялар кирәк. Эзләнү ул минем тормыш хәрәкәтем. Ул минем төп җаваплылык эшем дип аңлыйм мин. Шуңа күрә гел эзләнү менә элек сорыйдылар бию ничек барлыкка килә дип. Хәзерге инде идеялар, проектлар ничек барлыкка килә. Бик кичкенә гади бердән барлыкка килергә мөмкин. Ниндидер сүрәтне күреп аласың, ниндидер образны күреп аласың, китапта ниндидер мисалны укып аласың. Менә шуннан ничектер фантазия уйнап китә дә. Мәсәлән, син я шуннан да шул ошап китсә, шул яктан казый башлыйсың, аннары инде эзләнәсең, әдәбият туплап, ниндидер видео тасмаларны карап, бүгенге көндә Аллаһка шөкер интернетта ул инде менә 15 ел элек ничек эзлидек дип уйлап карагыз. Анда менә чит илгә барсаң, төрле илләрдән халыклар килсә, үзләренең сәнгатен күрсәтсә, менә ул зур байлык тизәк төшереп, шуны апкайтып туплап, минем һаман язмалар ята әле, һаман шуларны кайвакыт әйләндереп чыгам. Шоу дигәндә, әлбәттә, бөтен дөнья, бөтен шоуларын карап барырга тырышам, кайвакыт махсус барып кайтам. Барган җирдә иң беренче идем кем пляжга, кем бассейнга, мин туп-туры спектакльләр карарга, чөнки ул иң беренче нигез булып тора минем уйларым өчен. Шулайрак. Мин бүтәнчә тормышны аңлам. Димәк, бүгенге көндә филармония ул сезнең өчен ниндидер новаторлык мәйданы дисәк тә була. Шулайрак. Килешәсе әйбәт. Яхшы, менә шананы җәйдән, арбаны кыштан әзерләргә кирәк диләр. Инде киләсе сезонга сезнең нинди идеялар, нинди планнар, нинди яңа проектлар белән сез без тамашачыларны шаккаттырырга җыенасыз? Сер итеп кенә әз генә сөйләп кетсәгез. Мин гомумән безнең бер кашанда тукталган юк. Ул артист кеше туктаса, аның шуның белән туктала сәхнә тормышы дип әйтәм. Шуңа күрә безнең менә ел дәвамында ул бер кашанда тукталмый. Яңа идеялар белән янып, әллә нәрсәләр уйлап табып, гел менә шуңа әле үзебез сөенеп, менә шулай янып яшибез. Яңа җырлар, яңа проектлар. Монда искиткеч. Бик кызык проектлар әле менә шпагат төшәселәр бар икән. Менә бүгенге Аны ишетеп шаккаттым. Бездә Берничә булмай. Алла берсә. Максатлар. Менә бүгенге көндә менә Алла берсә. Менә балалар өчен татар телендә яңа проектыбыз әзерләнә. Менә матур гына будущий Мурау Батырчыгыбыз утыра безнең. Прошлый әйткәндә готовы труду и обороне. Шулай. Ресурслар бар, барысы да бар, менә дигән артистлар бар, менә дигән сәхнә мәйданчыгы бар, шулай бит. Ресурс бар бездә. Мондай артистларга карагыз әле. Мен әйтсем минем сочный, мощный күбәләгем. Треллер бар заман. Австралиядә калган дуэтлары. Рафаэль, син инде әзгенә теге урыс әйтмешләр определись, резидә ягына ушасыңмы, Сириядә ягынамы? Бөтен Мен якта барысына да җитә, минем күңелем женский общежитие. Яисә камера артында күз кысып торучы Ләйсән Мәхмүтова ягынамы?
Лейсенчик. Алга таба планнар сезнең гастрольләр белән Татарстаннан читтә, бәлки Рәсәйдән читкә дә чыгу уйларда бармы? Һәрвакыт Юк, без болай да кайтып кергән юк. Кайтып кергәнебез юк, дөресен Чит Чит әйткәндә. илләр бит әлегә Юк, ябып. чит илләрдә конгресс юнәлеше буенча һәрвакыт йөреп торалар алар. Чөнки кайсы сабантуйлар нинди төбәкләрдә уздыра, әле менә бер көнне шалтыраткан иделәр. Чулпан зинһар тагын бир инде җырчылар, сез дә күбә бит. Ышанасызмы, бөтенесе беткән шул көнгә. Бөтенесе урнашып беткән. Бездә шуның хәтлек востребованный, популяр менә җырчылар у яктан, әйме халык аларны сырап кына чакырып кына тора. Ничә төбәккә китеп бардылар, әле Ташкенттан кайтып кердер, ялгышмасам, әле каян гел йөреп кенә торалар. Яхшы, әйдәгез әлеге мизгелләрдә без сезне сәхнәгә дәшик һәм бер җырга бүленеп алыйк. Yes. Киттек. Саумы гомер, саумы тормыш, саумы дуслар туганнар. Биек үреләргә менәләр, булам диеп торганнар. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Дус туганнар, сөйгән ярлар, тик бәхетле булсыннар. Язмышларга сылтамыйча, тугры булып калсыннар. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Гомерләр, гомерләр. Яхшы кәеф, кыла җәеп, бәхеткә юл күрсәтеп. Бәхтең белән син өләшсәң, гомрең бәхетле үтә. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә ни җитә. Эфирда кунак бит шоу һәм без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бездә бүген кунакта Казан шәһәр филармониясы! ничек матур гына, синхрон гына яңгырады. Хәзер без сезнең белән уен уйнап алырбыз. Уеныбыз безнең музыканы танып бел дип атала. Сезнең коллегаларыгызның, хезмәттәшләрегезнең җырларын куячакбыз. Сезгә шушыны тиз арада гына танырга, белергә кирәк булачак әлеге җырны. Һәм кем башкарганын әйтеп, шушы башкарган артистча азрак кына кыланып, килеш-килбәтләрен китереп, аңа пародияда күрсәтелсәгез, өстәмә бер бал бирәчәкбез сезгә. Аннары нәрсә була? Аннары җиңүчегә бездән бүләк. Зур сәхнә булачак. Яхшы, димәк сез әзерме? Әйдәгез командалар белән дә танышык. Командаларның исемнәре? Очкынлы, Очкынлы, Ялкын! Ялкын. Монда инде ниндидер туш тамгалар да тагасы килеп китте сезнең Очкын һәм Ялкын командаларының исемнәрен ишеткәчтен. Ярар, уеныбызны башлыйбыз. Тавыш режиссеры безгә хәзер көйләрне куя. 1, 2, 3. Шушы тәлинкәгә сугырга кирәк. Синең җыр бит. Злиләдик инде.
Сен Ләйсән Махмутова. Sizlerin bilmeyeyim. Бигәле ботинкалар тузганчы. Җиңел ашык. Яш гомерләр узганчы. Рафаэль әфәнде беренче суқты. Сезгә 1 балл. Yes. Яхшы. Әйтегез. Киттек алга таба. Тауыш режиссеры кино куя. Менә шу тәлинкәгә сугабыз. Әзер? 1, 2, 3 киттек. Рафаэль. Зөмбүл Билалова. Афәрин. Дөрес, нинди җыры? Карап торалы дип җырлый. Кара миңа тезләренә. Мәхәббәткә юк чара. Дөрес, мәхәббәткә юк. Кара миңа яратып кына кара. Тира-дира илә-лиләй, илә-илә-илә-ләй. Başı bütün jırlarının da mine sizlerin biz ne bulayrak bileriz şu. İle. Чөнки безнең коллегалар җырлаганда без инде чыгып торабыз гримеркага. Шуңа күрә без репертуарларын белеп бетмибез. Шулаймы? Бик әйбәт. 2 балл сезгә. Киттек алга таба. Әйдәгез, Рөстәм әфәнде. Мин Якынрак басыгыз. Сабира Низ, әзрәк кенә. әйдәгез, башлыйбыз. Киттек чираттагы кино тыңлыйбыз. Юк, семья кулганы бар суктырмадык. Рафаэл'in jırı uzun bile. Рафаэль Якупов үзе җырлый һәм үзе башкара. Ябыштыр әле давай, бер биттә күрсәтәм. Менә шулай итеп. Бер күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча эзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. И всё, менә әйтеп. Димәк, исәп безнең 2-гә 0 иде һәм шушы җырны белгән өчен сезнең командага тагын 1 балл. 3-гә 0. Киттек алга таба. Тыңлыйбыз. Афәрин, сезгә 1 балл. Менә бит Юк, тырышка әле матур итеп җырладылар да, әле 2-гә 4 булырга может әле. Җырчылар белми. Bir sizge jite, bir mine bulay jite sizge mine bulay jite. Ярый. Ярый. Не волновайся. Дуслык көчле сезнең арада, субханалла. Киттек алга таба. Исәп безнең 1-гә 3. Что ты будешь делать? Язмыш, алсыбарыны. 2-гә 3. 2-гә 3. Сейчас посмотрим. Сиринә ничек сөенде? Берсәгез сез менә сабый бала кебек. Мин 2 якта кысалар. Суктым дигәндә астан тотып кала. Син барабанның өстенә менеп отырасың тарелкадан. Әзрәк ныграк окымыз. Алина Шеребжанова jırı bu. Фирзар Муртазин җырымы бу? Bilmem, Alina Şeribjanova jırlый. 1 балл сезгә. Бу бит минусовка булды, по-моему. Это вступление такое. Дөнья матур әллә шулай икән. Күңел кәем оча кош кебек. Алло, Алина синме? Дөнья матурды, да. Сөндерегез, рәхмәт. Ризабыз, ризабыз. Яхшы. Димәк безнең исәп 4-гә 2. Киттек алга таба. Тауыш режиссеры куя чираттагы җырны. Хуй менә монда. Менеп утыр. Хуй.
Дистанцияны саклыйк. Җәмәгать. Резидия Шарафиева. İkimiz birge tuttuk, конечно, Одновременно. Одновременно. Икегезгә дә берәр бал. Резидия Шарафиева дип мин әйттем, име? Әйттек. Мен әйтәм, яшәү үзе бәхет. Öyle, әле әйтү бер, күзенә карап әйтү 2 очко бирә. Шулай бит? Яшәү үзе бәхет. Әйе, әйттек бит инде, әйттек. Гомер шулай үтә, алдан иләр көтә, хәерлесен теләп һәр эшенең. Сөюгә тиенеп, сөеп һәм сөелеп. Яшә җирдә яшә, әйгәшәм. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын дәхет. Белеп яшик җирдә кадеренә. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп. Һәр кемгә дә гомер кадерле. Әфәрин, бик зур рәхмәт. Әлеге җырны безнең ике командада тигез вакыт аралыгында сугып белделәр. Димәк, Риздәфа, сезнең җырыгызны беләләр, сезне яраталар, сезне шундук бер нотадан таныйлар. Әфәрин, берәр бал һәр командага да. Хәтта Риздәфа үзе шушы җырны башкарган өчен 10 бал да өстәр идек. Тик ярамый, шуңа күрә исә безнең 5-кә 3. Киттек алга таба чираттагы җырны тыңлыйбыз. Сирина Зайнетдинова. Яши алсаң иде гомер буе, жан сөйгәнең белән серләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур, дусларыңа моңнар өләшеп, яшәү матур, яшәү шундый матур. Дусларыңа моңнар өләшеп. Әфәрин, рәхмәт. Сирина Зайнетдиновага. Димәк исә безнең 4-кә 5. Хитрый син Рөстәм. Киттек алга таба Сирина, сезгә алкышлар. Мудрый. Кылтырама. Дистанцияны саклагыз әле бераз. Рөстәм әфәнде. Бу сөюне көттем мен. Әфәрин. Ябыштырды, но молодец. Ай, ялкынлы точно. Шып итеп келе көйдәме? Бер нотадан белде үз җырын. Бу сөюне күпме көттем дигән җыр бу. Күпме еллар сине көттем. Ничә еллар сине эзләдем. Сине эзләп барыбер табырмын дигән өметемне өзмәдем. Өметемне өзмәдем. Рәхмәт. Матур рәхмәт сезгә. Ялгышмасам, Рөстәм әфәнде, әлеге җыр премьера. Әлбәттә, бу өр-яңа җыр дип әйтсәк тә дөрес була. Бу Искәндәр Саитов иҗат иткән җыр. Бу сөюне күптән көттем мин дип атала. Майданда эксклюзив өр-яңа җыр яңгырады. Инде тулы вариантта сез аны, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең телеэкраннар аша һәм радио челтәрләр аша да алга таба әле ишеттерсез, Алла бирсә әйбәт. Димәк, безнең уеныбызга нәтиҗә ясасак, исәп 5-кә 5. Дуслык җиңде. Чөнки без Казан шәһәр Гармониясы! Бик әйбәт, алай кызык түгел бит. Дуслык җиңгәчтен барыбер азарт күрәсе килә сезнең күзләрдә, шуңа күрә мин тәкъдим итәм тагын бер уен уйнап алырга. Киттек. Менә монда кыздырабыз инде. Димәк, чираттагы уеныбызга да тукталабыз. Бу уен безнең маңгаеңны селкет дип атала. Уенның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Минем кулда телефон. Менә шушы телефонны безнең команда капитаннары үзләренең маңгайлары янында тотып торачаклар. Анда чыгачак төрле сүзләр. Капитаныгызга шушы сүзләрне аңлатырга кирәк булачак. Ул шушы сүзне белсен өчен. Белде икән, маңгаен аска таба селки, ягъни телефон аска таба төшерә һәм чираттагы сүз чыга. Күпме күбрәк сүз белә,
капитан, шуның кадәр сезнең команда өчен яхшырак. Димәк, сезгә үҗәт булырга, җитез генә тиз-тиз җәһәт генә чыккан сүзләрне аңлатып барырга. Әгәр дә сүзне белмисез икән, аңлата алмыйсыз икән, әйтәсез, чираттагысына күчсен өчен өскә таба телефонны күтәрә дә, маңгаен өскә селкетә дә, башка сүз чыга. Аңлашылды? Димәк, башлыйбыз. Әйдәгез, Рафаэль әфәнде, сездән башлык. Командагызны чакырабыз уртага. Сез үзегез шунда торыгыз, әйе. Туктагыз, мен уни салыйм әле. Миңа кымау шагылый менә бу туфлилар. Әйдәгез, үзегезне күпме иркен тота аласыз, шуның кадәр иркен тотыр өчен иң мөһиме комфорт булсын. Эй, хатын кызлар жәлендә шу үкшәләр өчен. Ничек кенә чабалар да, йөгерәләр дә. Димәк, киттек, уйныбызны башлыйбыз. Рафаэль әфәнде, тотыгыз телефонны. Хәзер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Булды. Куйыгыз маңгаегызга. Киттек, аңлатабыз. Күрсәтегез. Кемне күрсәтәләр? Балерина. Шуа, шуа. Фигурист. Дөрес. Киттек. Сүз әйтергә ярый, что ли? Юк, мин генә булыштым азрак кына сезгә. Сыер савучысы. Дөрес. Күрсәтәбез? Песочницамы? Һөнәр. Кладка ясаучы. Әйе, кем булал? Дөрес, строитель. Строитель. Аха. Ашыймы? Күп ашый торган кеше кем ул? Бирән. Дөрес. Воздушный шармы? Ракетамы? Ішінде. Космонавт. Дөрес. Киттек. Сез бит әйтмәгез. Всё, соңгы сүзне генә аңлатып алыгыз. Җырчы? Хөрмәтле дус. Алып баручы. Всё, булды. Бик әйбәт. Бирегез телефонны. Булдымы? Yok, бunda siz молодцы, Бunda күрсәтә беләсез сезгә. 1, 2, 3, 4, 5. Молодцы. 6 сүзне белдегез, Рафаэль. Бу 1 минут эчендә 6 сүз яхшы күрсәткеч. Молодец. Рәхмәт, надан түгел әле. Артык сөйнергә ашыкмагыз, чөнки безнең әле команда бар. Мин куйылып төштем уже. Димәк, телефонны Рөстәм әфәнде сезгә бирәбез. Киттек. Аха, киттек. Юк. Техника әйбер, нинди әйбер? Вертолет. Вентилятор. Дөрес, аска егез маңгайны, киттек. Геометриядагы предмет. Циркуль. Алдагысына, дөрес. Термите. Аха. Рөстәм әфәнде Телефон. Не, теге бейк, не, уен. Игра. Әйе. Исемен белмим бит инде. Приставка, яхшы. Киттек, башны егез. Релакс. Не, массажмы? Массажер булды. Массаж әйттемме? Туктагыз. Бу нинди әйбер икән? Кошы. Ир-атлар коралы. Полскаупсы. Дөрес булды. Дөрес булды, вакыт бетте. Хәзер. Монтарибез. 1, 2, 3, 4. Вакыт китә. 6 сүз белдегез сезнең командада. Әйе. Дуслык җиңде дисәк тә була. Тик шулай да Чулпан күрсәткән массажерны миңа калса телевизор караучылар озак онытмаслардыр, хәтерләрендә калдырырлардыр. Казан шәһәр филармониясы. Һәм менә шушы күңелле нотада без инде, хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән сау буллашабыз. Исән-имин булыгыз, сезнең белән мин Алиса Җамалиева һәм Казан шәһәр филармониясы. Тішің барда тішілер, күшің барда ішілер, шатлана біл туған әр күнге. Яшілік бек тез уза, киген күлмек туза, кері қайта болмай өткәнеге. Бірілі біл хис
hisке duya bilme hiçte Yaratılan kalsın yürekte Sürülmesin uşak Soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Sürülmesin uşak Soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Ömür uzadime Başlarını ime Olu terek kirekimge de Şeşlerge şalkuna Maturluklar una Mehabbetle kalık ömürge Bir lebil hiske duya bilme hiçte Yaratılan kalsın yürekte Sürülmesin uşak Soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Tışın barda tışlar, kışın barda ışlar Şatlana bil tuğan her günge Yaşlık bitti zuza, kigen gülmek tuza Mehabbetle kalık ömürge Dirle bil hiske duya bilme hiçte Yarattığın kalsın yürekte Sürülmesin uşak Soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Sürülmesin uşak Soğunmasın kuşak Alıgayıp bargan meldede Alıgayıp bargan meldede Tışın barda tışla Küşün barda tışla Şatlana bil tuğan her günge Аудио Qozon tovush yozdiruv studiyasi